ичмасам шигырь менә. Алай талантлы булгач, тор инде, тор, аунама юкка. Кагыш җиңгән. Ай-ай, бик усал икән. Казанны да күргәне булмаган ди. Ник икән? Иртән безне уятсын. Муса Җәлил кышкы шигырь. Кол. Әйтерсең оп-ок кәгазь. Теләсәң шигырь, теләсәң җыр яз. Ну, каләмен кулына тотып, чыгып баскан шагыйрь. Кояш. Кыш иртәнге җиле белән колны өерә җиңел генә. Нурга төренеп карлар оча. Бу ичмасам шигырь менә. Аны зәңгәр урман укый, бөдрә карлы кырлар укый. Чыршы кызы җырлап утыра, ә күрәсең, ул да укый. Яшел бәрхет күлмәк кигән, итәкләре җиргә тигән. Беләм, беләм, кояш менә. Шушы чыршы кызын сөя. Яшел фуфайкасын киеп, чаңгы өстендә җырлап биеп, битләреннән нур балкытып, минем сөйгән кыз да чыкты. Ул тауларга менеп басар, ефәк карда шигырь ясар. Яшьлек дәрте балкый анда, менә шигырь бу ичмасам. Кояш! Нинди тормыш бездә! Бәхетле без, икебез дә. Данлыклы, шат илнең җырын җырлау насыйп бүген безгә. Роберт Миннуллин пианино. Зур, матур пианино сатып алдылар миңа. Хет көннәр буе уйна, хет төннәр буе уйна. Мин, янәсе, шәп уйнарга, өйрәнергә тиешмен. Алай талантлы булгач, мин, әлбәттә, килештем. Тик талантым юклыгы минем бик тиз беленде. Күңелләрем сүрелде. Күнегүләр бүленде. Әнием, урамга чыгыйм. Җибәр, диеп ялынам. Эх, юк. Әнием җибәрми шул пианино яныннан. Минем кызым талантлы булырга тиеш, ди ул. Башкалардан аерылып торырга тиеш, ди ул. Мин тырышам, мин өйрәнәм һәм эшләмим ни генә. Чыга җанвар тавышлары, чыкмый бары көй генә. Белмисез дә хәлләремне, хәлләрем начар минем. Пианино булсам, күптән бу өйдән качар идем. Их, качсын иде. Барыбер, уйный алмам мин аны. Әни мине интектерә, ә мин пианиноны. Тынышыка, әнкәйгә, тынышыка, әткәйгә, тынышыка, абыема, тынышыка, радиога, тынышыка. Үземә тынычыка, күземә тынычыка, кочакларыма, куяннарыма, кукакларыма. Тынычыка, сәләт күккәсенә дә. Тынычыка, бөтенесе дә дә. Юк-юк, күке, уяятсын, Иртән безне уятсын. Роберт Миңнуллин, Өлкәннәр. Бу өлкәннәр ни өчендер гел киресен эшлиләр. Мин үзем чәй эчмим, алар кыстый-кыстый эч диләр. Урамга чыга башласаң, ныгытып киен, диләр. Ә үзләре ни өчендер ныгытып киенмиләр. Йоклысы килмәгән чакта, бар инде йокла, диләр. Йоклаганда, тор инде, тор, аунама юкка, диләр. Уйнаганда, китап укы, уйнап утырма, диләр. Укысам, башың авыртыр, бик күп укыма, диләр. Әгәр дә өйдә утырсам, бар, урамда йөр, диләр. Ә урамга чыгып китсәм, бик күп йөрмә, кер, диләр. Эшсез йөрсәң дә ярамый, бераз ярдәм ит, диләр. Әгәр ярдәм итәм дисәң, борчып йөрмә, кит, диләр. Тотынсаң вак-төяк эшкә, алар бирә эресен. Аңламассың, бу өлкәннәр эшлиләр гел киресен. Муса Җәлил куян. Куян салкыннан туңган, курылган, башы саңган, колагы шиңгән. Әйдәгез, дуслар, аны терелтик, җылы бүлмәгә, мәктәпкә илтик. Куян уянды. Куркып уянды, сикереп урманга чабып югалды. Куян, син кайда? Яшел тугайда. Куян, син кайда? Ерак чүлләрдә. Куян, син кайда? Калын урманда. Куян, син кайда? Карлы буранда. Әйдәгез, дуслар, кырны, урманны, чүлне актарып, табыйк куянны. Роберт Минуллин булмаган ди бер малай. Бер кайчан да, бер кайда да булмаган ди бер малай. Ни калада, ни авылда тормаган ди ул малай. Моңа кадәр ул малайны беркем дә күрмәгән ди. Чөнки кеше арасында күренеп йөрмәгән ди. Малайлар, кызлар кебек ул. Мәктәпкә бармаган ди. Бишле, дүртле, һич югында берле дә алмаган ди. Җырлый белмәгән ди малай. Елый да белмәгән ди. Гомерендә бер тапкыр да кычкырып көлмәгән ди. Ул малайның Казанны да күргәне булмаган ди. Күрер иде дә, ул малай әлегә тумаган ди. Мөбарәк Галиев усал каз. Түбәләрдән тамчы тама, дөп-дөп итеп сузылып, урам тулы каз көтүе җилпенәләр тузынып. Вазыйхларның ата казы ай-ай бик усал икән. Рифатның чабар төбен кырт итеп өзеп киткән. Менә энсез ала пәри нинди бозылыш тапкан. Фираның бантигында йолкып канага аткан. Күптән түгел ул явыз кыз Ләләне дә талаган. Бичараның коты очкан, тез башлары канаган. Шуннан өчен Вазыйх бер көн казга кирәген бирде. Себерке белән сыйлады, дусларга тимә диде. Әллә ничек бу көннәрдә ала каз бик үзгәрде. Безгә ягымлы карыйлар хәзер аның күзләре. Усаллыктан файда югын кош та белде ахырын. Хәзер кич тә шикләнмичә чыгам урам аркылы. Әтхәс Синугал курчак чылый. Уяндым мин бүген бик иртә. Күләм курчак чылый. Ник икән матур апам кулым сынды ди. Җавап куйсаң иде шуны ди. Җылама, курчак, җылама, Җилем син хәзер миңа. Син үсеткәч кул тиз ялганды, Курчагының хәле җаянды.